Малайма. Гүзел Галиуллина 6 ел элек гаиләсе белән Ульяновскидан Казанга күченә. Быел кызлары Амалияны Адымнар мәктәбенә биргәннәр. Хәзер әти дә, әни дә бала белән бергә татар телендә сөйләшергә ирәнә. Туган телебез ул безнең кан телебез. Без үзебезне яхшырак белсәк, безнең алга да бөтен тормышыбыз әйбәтрәк булыр дип уйлыйм. Сөйләм теле авазларны дөрес әйтү җөмлә төзелеше. Бер ай дигәндә монда йөрүчеләр 100дән артык яңа сүз өйрәнгән. Хочется, чтобы дети мои разговаривали. Балаларым татарча белсен, сөйләшсен иде дип телим. Менә мин татар телен белмим. Шуңа үрнәк итеп үземнән башладым. Укыту өчен монда онлайн программалар һәм сәлам китабыннан файдаланалар, үз алымнары да бар. Курсның беренче өлешен грамматикага багышлыйбыз һәм аның икенче өлеше инде әдәбиятка караган була. Һәм монда инде безнең интернет шелтәрендәге төрле платформалар, сайтлар ярдәмгә килә. Бу курсларны оештырырга Адымнар мәктәбе директоры Айдар Шәмсетдинов тәкъдим итә. Узган ел ул җитәкләгән 165нче мәктәптә шундый ук инглиз теле дәресләре алып барылган була. Ике төркембез эшли. Беренчесе монда, икенчесе билингвальный корпуста. Билингвальный корпуста гомумән алганда татар милләтеннән булмаган укытучыларыбыз, ата-аналарыбыз рәхәтләнеп йөри. Һәм татар телен өйрәнергә ихтыяҗыбыз бар. Татар теле буенча курслар уку елы азагына кадәр булачак. Укытучылар инде махсус методик әсбаплар турында уйлый. Берсе башлангыч төркем өчен булса, икенчесе дәвам итүчеләр өчен. Адымнар комплексы типографиясе эшкә әзер, алда исә тупланган тәҗрибәне берләштерү. Татар теле дәресләре бушлай, әти-әниләр генә түгел, теләгән һәркем өчен Адымнар комплексының ишеге ачык. Алия Хәйретдинова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы.